Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алгатаба койбір темалар турында. Шолы табиблары коронавирусның яңа дулкынын көтә. Роспотребнадзор ковидка каршы чараларны катгайландырырга ниятли. Шолда Шишмә халыклар дуслыгы йортын капиталь төзекләндерү тамамланып килә. Шауларны нинди үзгәрешләр көтә? Шолы табиблары коронавирусның яңа дулкынын көтә. Авыручылар саны соңгы тәүлектә генә дә 2 тапкырга артты. Моннан тыш шәһәрдә омикрон штаммы белән авыру очраклары да теркәлде. Роспотребнадзор ковидка каршы чараларны катгайландырырга ниятли. Шолда омикрон белән берничә авыру очрагы теркәлде. Шәһәр хакимияте катгый чаралар күрергә планлаштыра. Бу хакта Шолы санитар табибы Илгизәр Бариев белдерде. Мондый үзгәрешләр иң беренче чиратта эшмәкәрләр өчен эшчәнлегенә тискәре ягынты ясаячак. Я надеюсь, все-таки не дойдет до именно такой ситуации, так как очень много все-таки сделали уже прививки. А так, конечно, это будет влиять на продажи. Продажи у нас снизились, к сожалению, так как трафик колоссально упал. Потенциальных покупателей очень стало мало. Поэтому, как говорится, сами видите, пустые торговые центры и фактически, как говорится, все, к сожалению, плохо с продажами. Но он уже наблюдается из-за этого. У нас есть также интернет-магазин, в котором люди могут заказать все по интернету, чтобы не приходить в магазин и не контактировать здесь с другими покупателями. Сәүдә сәнәгать палатасы сораштырулары буенча 40%-тан артык эшмәкәр коронавируска бәйле хәлне катлаулы дип саный. 30% ковид белән бәйле чикләүләр кертелмәсен дип ышана. 25% бизнес вәкиле омикрон штаммы булуына бөтенләй ышанмый. Торгово-промышленная палата продолжает принимать звонки и консультировать предпринимателей нашего города, а также проводить различные опросы для понимания бизнес-обстановки в Челнах. Главная проблема уходящего, да и нынешнего года в том числе, остается введение QR-кодов. Особенно негативно это отразилось на малом бизнесе и сфере торговли и услуг, общественного питания и транспорта. Коронавирус белән бәйле чикләүләр оператив штаб киңәшмәсендә каралачак. Өлкән яшьтәге шәһәрдәшләрне изоляцияләү, эшчеләрне дистанцион форматка күчерү һәм шаулы предприятиеләрнең ничек профилактика чаралары күрүләре хакында сөйләшәчәкләр. Лилия Гатина, Лилия Хабибянова, Ленар Султанов, яңалыклар. Теманы дәвам итеп, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясе йоктыруның 367 яңа очрагы ачыкланган. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәтенең хәбәр итүләренчә, 7 кеше чирне читтә йоктырып кайткан, калганнары башка авырлар белән аралатышу нәтиҗәсендә эләктергән. Шолда узган тәүлектә коронавирусның тагын 34 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 26 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 46240 очрагы билгеле. Аларның 38523 терелгән, 113 узган тәүлектә. Шолда Шишмә халыклар дуслыгы йортын капиталь төзекләндерү тамамланып килә. Исегезгә төшерәбез, узган елның февралендә шәһәр советы депутатлары республика президенты Рөстәм Миңнехановка объектны яңарту кирәклеге турында хәбәр иткән иде. Глобаль үзгәрешләр октябрь аенда башланды. Бу хакта тулырак хәбәрчебез материалында. Да, мы довольны. Светло стало, современный. Шишмә халыклар дуслыгы йортында хәзер чынлап та бар нәрсәдә заманча төзүчеләр инженерлык челтәрләрен, җилләтү системаларын, тәрәзәләрне, идәннәрне, диварларны яңарткан. У нас техника карта мира. По покрашенной стене желтого цвета выбрали. Мы наносим на кильму декоративную штукатурку. Вот такими легкими движениями. Далее начинаем рисовать. Фантазия у всех бурная. Фантазия мөмкинлекләре бик зур булуга да карамасан, төрле халык берләшмәләре вәкилләренә дә ярарга кирәк. Шишмә халыклар дуслыгы йортында Идел буе халыкларыннан алып чит ил җәмгыятьләренә кадәр 20-дән артык берләшмә бар. 22 общины имеют свою оформленную в национальном стиле комнату. И в итоге капитального ремонта мы вот пока еще планируем, это завершается еще только, мы планируем, каждая комната оформлена будет с национальным узором. Милли бизәкләрне кулланып, тамаша залы инде эшләнгәндә, төзү монтаж эшләре гыйнвар азагында тамамланыр дип планлаштырыла. Аннан соң ремонтчылар киләсе этапка керешәчәк. На этот год планируется дополнительное финансирование на приобретение мебели, оборудования
сценического оборудования, музыкальных инструментов. Шулай ук якын-тирә территорияда да тәртипкә китереләчәк. Милли җәмгыять вәкилләре ремонт эшләре тамамлануны түземсезлек белән көтә һәм яңартылган Чишмә халыклар дуслыгы йорты инде бу җәйдә үк үз ишекләрен ачар дип өметләнелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнутдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблемалар борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юлый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Шона тюбинг, тимер аяк һәм чоңгылар. Шаллар бик теләп күп төрле кышкы күңел ачу чараларын сайлый, ләкин күңелле уеннар кызганычка каршы кай вакыт моңсу күңелсез вакыйгага әйләнә. Кышкы уеннар вакытында ничек үзеңне сакларга, куркынычсызлык чараларын ничек күрергә һәм нинди уен җайланмалары сайларга бу хакта хәбәрчебез материалында. Фәрит Шаехов пенсионер, ул сәламәт яшәү рәвеше алып бара. Җәй көне ауга йөри, кышын чоңгыда шуга өстенлек бирә. Хәзердә туганнары кунакка килүгә дә карамастан, Чоллылы аларны барысында урманга алып чыккан. На природе воздух свежий. Вот сутки пришел, вообще голова чумная была. Сейчас вот такое настроение, еще вот в гости приехал. Прекрасно, чудесно вообще. 62 яшьлек Зәвидә Шакурова да актив яшәү рәвеше алып бара. Ул Скандинавия йөреше белән шөгыльләнә. У нас лес рядом, в лес ходим. Вот, с палками, с соседкой. Полезно очень, чувствуется. Әмма Дилшат Галиев экстремаль күңел ачуларны кулайрак күрә. Чаллылы һәр көн саен аныгы белән Ярбуй паркына саф һава суларга һәм таудан шуарга килә. Мы восстанавливаем здоровье здесь. Для детей, конечно, очень это вот по безопасности, вот это ледянка самая лучшая. Тюбинг, вот она гнезда какой-то не очень удобная, и маленькие дети его держать никак не может, руки у них, потому что варежки у него всегда толстые, держать его практически невозможно. Гап-гади куркынычсызлык кагыйдәләре турында кайгыртмаганда чоңгы да, таудан шуу да, хәтта Скандинавия йөреше дә сәламәтлеккә зур зыян китергә мөмкин ди табиблар. Естественно, есть определенные правила безопасности, которые нужно соблюдать. Желательно активные игры в светлое время суток. Второе, если дети дошкольного возраста до 7 лет, в идеале, чтобы они были в сопровождении взрослых. В идеале также избегать больших скоплений людей, людей слишком активных, людей в состоянии алкогольного опьянения, потому что все это может привести, опять же, к различным травмам. Шулай ук җылы кием, уңайлы аяк киеме һәм бәяләйләр турында да онытырга ярамый. Булар үз сәламәтлегеңне саклауга ярдәм итү генә түгел, рәхәтләнеп саф һавада йөрү вакытын зайтырга да мөмкинлек бирәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10. Сдаются в аренду торговые площади в торговом центре «Муравейник», 2 этаж. Телефон 8 960 080 15 31. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.